Блогер буларга өйрәтәле безне зәринде. Сүктеме? Бик сүкте. Тотынна килдең диеме? Шул хайваннар ишкән килеш йөриләр. Полициягә да ябалар, ФСБ да алып китә моны. Бу егет нәрсә генә күрми монда Россиягә килеп. Син сауда да токлар ник бу соң тавык суйда да аш ибәрде. Моны фантазия син. Соңнан аш суйыштырды. Не, всё. Әйдә, мин туймадым. Сәлам дуслар. Ассаламу алейкум җәмәгать. Сәннәрмез барча кызларга. Сезне кабаттан сәламләүебезгә бик шатбыз. Бүген инде без икәү генә узган атнада, әгәр караган булсагыз, татар эстрадасының популяр җырчысы Зарина Хәсәншина белән әңгәмәбезне тәкъдим иткән идек. Ул бит әле популяр җырчы гына түгел, ул популяр блогер да, син үзе әйттең. Ул чынлап та блогер буларга өйрәтәле безне Зарина дигән сораулар белән. Блогер булыр өчен ни эшләргә кирәк соң кешегә дип сорагач, көн саен 15 сторис кертеп барыгыз диде. Güzel şar buldu bunun. Konuşan diyor çünkü güzel işini yazdıra. Ansı da var atira, ansı da yılga bölünüp. Yılga bölünüp. Yok dileğin var mısın? Blogger bulur ama. Yoktur mügayet. Ara dileğine söyleyip alsan. Başta min aşılay değil mi? Yok diyorsun. Ondan kalan bu efir tamamlangaç. Karayla yazdırıyor. Blogger bulmasın. Шымыр салкыннары, язның салкыннары дип җырлый бит әле безнең Зөфәр Хәйретдинов, әйме? Алмагач чәчәк ата. Әгәр дә син сизгән булсаң, әле алмагач чәчәк ата баш берләндең әле. Димәк, менә хәзер шымырт исе таралды бөтен дөньяга, әйме шымырт чәчәк ата һәм ни кызганыч безгә бирелгән дәүләт тарафыннан бирелгән 4 ял көнендә дә салкын булачак дип күрсәтә безнең Hava turuşun... Sinoptiklar şolay söyledi. Әйе, кушымта. Sinoptiklar bizge salkınlar келеді, değil mi? 20 gradus, 25 gradus biteyim mi? Üç gününe туры келсе, бейбәт булыр иде ул име, yollarga туры келу шул салкыннарның. Уф, bütün keyfini төшерде. Әйе. Һәм менә шул сәбәптән салкыннар килә дигәч тә инде безнең татар мультфильм нәрсә диде? Татар мультфильм легендар Әлдермештән Әлмәндар пьесасының Нәрсәсен ясады? Анимацион фильмын ясады. Күрсәтте. Дөнья күрде бит инде. Юк, әле күрмәде ул. Юк, ул бит инде әзер. Ул әзер. Матбугат конференциясендә булып кайттым мин бер көнне. Менә шушы чарага багышланган безнең чынлап та татар мультфильм компаниясе, оешмасы дип әйтелгәнме? Әлдермештән Әлмәндәр кебек мәңге үлмәс әсәрне тагында онытылмаслык итер өчен, әйе, балалар өчен дә, балаларны да шушы мультфильм белән таныштырыр өчен шундай анимацион фильм әзерләгән. Biz ул турыда тапшыру шулай ук әзерләп сезгә тәкъдим итербез. Циркта ниндидер бер бик гаҗәеп. Öyle шулай сөйле менә. Гаҗәеп чара булды дискотека. Казан ягыннан килгән әйе. Шуңа күрә Казан. Представляете? Күз алдына китерегез. Шулай дип. Менә синең фикерең бу хәлгә. Нәрсә булды? Дискотека булды. Менә без күрәсез, без бер-беребезнең яңакларыбызны беләбез, әйеме? Димәк, бер шәһәрдә яшибез. Оештыручылар, бер шәһәрдә күршеләрдән тагын. Димәк, оештыручылар. Көнсәрен әйтеп бетермәйек инде. Әйдә. Син әйткәнеңне аңламадым. Димәк, оештыручылар Казан циркының менә ул оча торган тарелкасын күреп, тарелкасын, тәлинкәсен күреп, шунда дискотек ясамакчылар иде һәм ясадылар. Әйе. Син анда бардыңмы? Юк, мин анда бармадым. Моның кайтмадым барып. Димәк, бу беләсең кашан булды? Бу апрельнең 28-ннән 29-на төнне булды инде, әйме? Дискотек, монда алкоголь эчемлекләр саттылар, монда электрон сигаретлар саттылар. Моның турында беләсең кем язып чыгарды? Кем? Эдвард Запашный, запашлыларның берсе инде шулай дип әйтә инде, әйме? Так, нәрсә дип язу? Сүктеме? Бик сүкте һәм нәрсә әйтә? Сез әлеге циркның җитәкчесен, ягъни Илмира Булатова, ялгышмасам, эш урыныннан куырга тиешсез дип язып чыкты үзенең социаль челтәрендә инде. Хәтта Минихановка да хат юллады, беләсең? Син моның турында үзең нәрсә уйлыйсың? Шуны әйтәсем килә. Чынлап та цирк бит инде ул безнең төнге клуб түгел, әйме? Төнге клубта дискотекалар оештыра торган җир түгел, әмма дә ләкин, әйме? Артларына җир турсалар. Әйе, чынлап та менә шундый син әйттең бит инде анда.
әйберләр сатып, электрон сигаретлар сатып, аракылар сатып оештырылган чара булды дип әйме. Менә ничектер бар яктан да уйланып бетелгән әйбер булса, бәлки мин аңа каршы да килмәс идем, әйме. Аннары соң менә мин цирк дигәндә, минем бу хәлгә чынлап та ниндидер ике яклы бер фикерем бар. Аннары соң цирк димәктән мин мәсәлән бала чактан циркны яратмыйм. Мин аның клоуннарның эшен аңламыйм, әйме. Мин итә алмыйм. Һәм әлбәттә инде менә бу хайваннарны менә шулай йөгертеп, интектерүләр, ялларга менә чыбыркы белән сугып, нәрсәдер эшләтү. Мин моны элек тә яратмадым, бала чагында да яратмадым. Хәзер дә мин моны аңлый алмыйм. Шуңа күрә Эдвард Запашныйның булай итеп язуы, әле гомумән Эдвард Запашныйның үзенә каршы да язылган хатлар бик күп булды бит. Хәтерлисеңме син? Бихисап. Үзе алар бик хайваннарны шулай интектерәсез дип. Хайван саклаучылар оешмалары авызын яптылар моңа. Әйе. Аңа каршы да бик күп мөрәҗәгатьләр булды. Ул әлбәттә инде үзе эшләгән җирнең шулай теге хокукларын шулай сакламакчы буладыр инде, әйме? Имеш. Ләкин бу циркны бу дискотека оештыруы беренчедән ул бу урынны популярлаштырырга теләүләридер. Яшьләр арасында. Икенчедән монда акча эшләргә теләгәннәрдер инде алар. Ләкин алар анда дискотекалар оештырып, барыбер циркның яшьләр арасындагы дәрәҗәсен күтәрә алмаячак, чөнки цирк ул гаилә белән килә торган урын. Анда дискотекага йөри торган яшьләр барыбер килмәячәк, хайваннарның дрессировкасын карарга. Менә минем фикерем шу. Минем фикерем мондыйрак. Аермасы моның нәрсәдә? Что төнлә килдең дияме? Шул хайваннар ишкән килеш йөриләр. Что көндез килдең әйме? Хайваннар монда да, тегендә дә, монда да. Ләкин минем Эльмира Булатовага, ул ханымга каршы бер сүз дә әйтәсе килми. Моны шелтә белдерәсе килми. Бу дөрес ничек дип бизнесмен, әйме? Бизнесмен. Бу аның карары һәм ул дөрес эшләде. Әлеге анда бит ул вакытта ни чыгышлар булмады ич, нәрсәләр, чаралар оештырмадылар бит. Бары тик алар ялга китте бугай. Ничек тә булса, күпме дә булса, ул әзрәк финанс якларын кайгыртугандыр инде. Шуңа күрә шундый чара оештырылгандыр инде ул. Социаль челтәрләр аеруча популярлашкан чор, әйме. Бер-берсе белән яшьләр нинди социаль челтәрләрдә аралашмыйлар да, кайдагы да бер-берсен табышмыйлар, әйме. Мин бүген шушы тапшыруга килгәндә, безнең журналист Ксения Собчакның бер тапшыруын карадым бит әле, әйме. Анда Тиндердагы бер мошенница кызны Бразилиядәге егет эзләп Казан түгел, Россиягә килгән. Дәсеңме? Бу кыз шушы Бразилия егете белән танышканда инде, әйме, үзенең ниндидер бер имештер бик бай кыз итеп күрсәткән инде бу үзен, һәм ниндидер үзенең шәхси эшен башлау турында сөйләгән. Һәм бу шәхси эшен башлау өчен аңардан акчалар сораган. Бик күп акчалар салган бу егет бу кызга, хәтта үзенең дусларыннан алып та салган һәм бер вакыт бу акчаларның югалуы турында шушы егеткә хәбәр итә дә юкка чыга. Шуннан соң инде бу мескен егет, Бразилия егетен инде дуслары кыйнамакчы да була. Моннан бер дусты да калмый, моның бу шушы кызны эзләп Россиягә килә. Һәм беләсеңме, котышкыч вакыйгаларга очрый бу егет. Моны беренчедән Бразилиядан килгән ниндидер хулиган дип ойлайлар, әйме, ниндидер криминальный авторитет дип ойлайлар. Шуннары соң ул Себергә бара башлагач, аны анда башта кертмичә, паспортларын тикшереп, соңыннан бу кызның гаиләсен эзләп, бу кызның әтисе хукук саклау органнарында эшләгән кеше булган элек, әйме. Шушы моны әтисе ялгыш кына белеп алып, үзенең связьләрен, элемтәләрен күтәреп, бу егетне анда керттермәс өчен кыскасы моны полициягә да ябалар, ФСБ да алып китә, моны бу егет нәрсә генә күрми монда Россиягә килеп, әйме. Һәм кызганыч бу кызны күрмичә кире кайтып китергә мәҗбүр була бу. Бу кызны таба алмый, ләкин шунысы ачыкланды, шушы тапшыру ахырына таба бу кызның менә шушындый ниндидер финанс пирамидаларга кирип акча эшләп, кешеләрдән акча эзләвен әтиләре дә белә булып чыга. Һәм полиция килгәч,
бу әтиләрнең йортына инде, менә шу Бразилия кешесен алып китер өчен шул егет әйтә, аның әтисе хәтта елап та җибәрде ди, түзә алмыйча ди. Апалары да бер дә яхшы фикердә түгел икән бу кыз турында. Мин нәрсә әйтәсем килә, дуслар? Хәзер инде бу финанс пирамидалар, менә финанс пирамида килегездә безгә акча салыгыз дип кенә түгел, ә менә шулай социаль шелтәрләр аша да үз эшен җәелдерә икән дигән сүз әйтәсем килә. Yok, ana әйтәсе килмәй, гүзәлнең нәрсә әйтәсе килде, мин аңладым. Башыннан ук сөйли башлаган теге мажаралы теге, әйме, нәрсә дип атаган инде, менә шул вазгыятьтән 30 июньгә кадәр Tinder танышу сайты Россиядан китә. Шуны әйтмәкче идем. Соңгы турда бигрәк эмоциональ сөйләдем. Шуннап ни? Сында тыңла тегенең тидәс, поезд белән киттем, потом үстедә соңга пистолет белән Пистолет автоматлар булмады анда, туктале, отта булмады. Оҗикты да соңга пишән чапты да соңга төяде да соңга киптерде да малларын ашатты да соңга куркайтты да сыйым салды да соңга токларын җит, соңга тавык суйды да аш җибәрде. Моны фантазия соңга аш оештырды. Ничә минут булды инде? Все. Все, Дальше сөйләсәк буламы? Не, все. Әйдә, мин туймадым. Хорош, айда. Җәмәгать. Беләсеңме нәрсә? Нәрсә? Җиткәндер бүгенгә. Җәмәгать, әйдә, менә саубулашыр алдыннан тиз генә зур, менә якынлашып килүче бәйрәмебез 9 май белән сезне. Иртәгә була. Күгебез һәрчак аяз булсын, тормышларыбыз имин булсын. Һәм илебез тыныч тормышта яшәсен иде дигән теләктә калабыз. Амин, амин, амин. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум.